Мин әйтәм, Аллаһ Тәгалә, минем шундый хыялым бар. Аяққа тұрып, уранға шығып, барарға. Ребенок не должен был разговаривать. Сначала начал звуки издавать, потом потихонечку слова. Говорить даже не начал, а уже начал напевать. И вот это дало мне толчком развивать его в музыке. Алар әнисе белән, менә беләсезме, мин аларга карыйм да сукланам. Ул бик тырыш, ул бик менә ул яктан булдыра торган үҗәт малай, алхамдулилла. Тимур ул кояш. Ул балкып торучан, шундый энергиялы, әйме. Менә ничек бит әле бит аңа тормыш белән көрәшергә кирәк. Аның өстенә шигърият белән, иҗат белән ничек шөгыльләнә. Яшәр идем мин бу җирдә, былбыл булып кына. Сайрар идем киләремне, талга кунып кына. Ә мин һаман яшим әле, кеше булып кына. Кош булалармын ахыры, кабат туып кына. Мин Тимур Фазлиев. Миңа 14 яшь. Без әнием белән Казан шәһәрендә яшибез. Әнием сүзләренә караганда, мин 7 айлык булып туганмын. 4 айлык вакытта табиблар күзләрем күрмәвенә игътибар итә. Операция ясатырга кирәк диләр. Әнием ризалаша, 5 операция ясыйлар. Тик файдасыз. Наркозлардан соң тагын бер авыру өстәлә. ДЦП. Әнием ул көннәрне искә алган сайын әле дә елый әле. Первые года 2-3 сидела, плакала, почему, как, что, за что. Потом поняла, что если я сейчас себя в руки не возьму и не начну двигаться в каком-то направлении, ну, оно все так и останется. Если б я не видел мир и не мог его понять, я бы маму попросил все о нем мне рассказать, как в объятиях ночи среди звезд парит луна, как радет ее заря в небе раннего утра, и какого цвета море на рассвете. Расскажи мне, мамочка моя. Мама, ведь это так нежно, как много в этом слове света и любви. Я среди шума и безумной суеты мечтаю лишь смотреть в твои глаза. Наш любимый парк. Тимур, представляешь, нас не было буквально 2 недели, и здесь все пожелтело. Все деревья желто-зеленые, некоторые вообще красные. Уточки все подросли, чистят перышки. Слышишь, как крикут? Әни, ул янәшә булганда миңа бик рәхәт. Әниемнең тавышын мин меңнәр арасыннан да таныр идем мөгаен. Юк, меңнәр генә түгел, миллионнар арасыннан. Пошли пройдемся по Березовой аллее. Аның тавышы беркемнекенә дә охшамаган. Ул ниндидер йомшак, назлы, нурлы. Ул миңа тан атканда гына була торган алсу кызгылт төсне хәтерләтә. Алсу кызгылт дигәннән ул минем яраткан төсем. Дөрес, мин аның нинди икәнен белмим, чөнки күрмим. Әмма әнием аны матур төс ди. Кояш чыкканда дөнья нәкъ шундый алсу кызгылт төскә чума икән. Эх, бер күрәсе иде. Мой мир не такой, как у всех. Мой мир слишком странный для вас. Я вижу лишь яркий свет, насыщенный в странных тенях. Я радуюсь каждому дню, но одно лишь меня ворожит.
Как выглядит все? Не пойму. Где маму с сестрой стоит? А все говорят про цвета: зеленый, синий, гранит. О чем они? Честно, я сам не пойму. Я радуюсь каждому дню, забывая о боли в ногах. Обещаю, я скоро пойду. Вы верьте в меня. Я скоро выйду туда, где голос мой слышен для всех, чтоб ваша душа услышала искренний пев. Мин тон аткан вакытны бик яратам. Ул бит яңа көн туу дигән сүз. Демәк, ул яңа вакыйгаларга, яңа очрашуларга, яңа тавышларга, яңа көйләргә бай булачак. Тон аткан икән, демәк мин яшим дигән сүз. Ә мин тормышны бик яратам. Ребенок не должен был разговаривать. Сначала начал звуки издавать, потом потихонечку слова. Говорить даже не начал, а уже начал напевать. И вот это дало мне толчком развивать его в музыке. Хочется сказать каждому родителю, чтобы все-таки не опускали руки, не сидели дома. Надо выходить, надо не стесняться своих детей, надо их принять и научиться с этим жить. И тогда горы по колено. Әнием минем өчен бөтен нәрсәне эшли. Педагог, логопедлар белән шөгыльләнеп, минем телем ачыла. Сөйләшә башлыйм. Сөйләшүендә җырлап сөйләшкәнмен. Наблюдая за ним, все время видно, что ребенок тянется к музыке. Кушать хочет, прям поет. Мама, я хочу кушать, а кто меня покормит? Тимур, син музыка яратканыңны беләм. Ә син музыка белән ничә яшьтә инде шөгыльләнәсең? Үземне күпме беләм, гел җырлыйм. Кечкенәдән үк әни минем радио дип йөрткән. Ә профессионал вокал белән 3 ел шөгыльләнәм. Йөрәкләр ясаласы. Иртән уянгач та, йокларга җыйнагач та, сөемсәм дә, көемсәм дә җырлыйм мин. Йөрәкләр ясаласы иде, ак чәчәкләр кебек. Миңа бөтен җыр шый, но когда җыр бигрәк күңелсез, грустный даже, ул мине тәненә керә дә, мин ела башлыйм. Мин бигрәк татар телен җырлары бик яратам. Алар моңлырак и минем биясе килә. Ие, әнием пешергән өчпочмак, пәрәмәч, кабартма исләре таралса да, шатлыгымнан җырларга тотынам. Дөньяда шуннан да тәмле ис юк минем өчен. Тәмле әйберләр белән хуш исле чәй эчкәндә, күңелдә иң матур көйләр туа. Һәм мин җырлап җибәрәм. Ак гөлләрдән жан җылысы алып, йөрәкләр ясаласы иде, ак чәчәкләр кебек аппак булып. Җирән песиемнең мырылдавыма, зырылдап эшләп утыручы суыткычма, ишек шыгырдавыма, хәтта кер юу машинасының сызгыруы да миңа көй булып ишетелә. Әнием мине вокал мәктәбенә бирергә уйлады, әмма безне күп җирдән кире бордылар. К сожалению, даже не то, что, наверное, нас боятся таких детей, многие педагоги не знают, что с нами делать, потому что нет определенных программ, как работать с такими детьми, но они не знают. И получается, ты опять ищешь, в какую школу тебя возьмут, в какую не возьмут. Әле ярый Илзия апа Нурмөхәмәтовна белән таныштык. Мине музыка мәктәбенә алдылар. Мин Тимурны беренче тапкыр шын менә булай шын барлыкта түгел, миңа аны видеозаписын күрсәттеләр, ничек җырлаганын. Бу безнең май аенда булды. Сентябрьдә алар инде безгә укырга килделәр мәктәпкә. Миңа бигрәк вокал дәресләр бик шый,
Мин аларны бик яратам, көтәм. Миңа ул рәхәтлек бирә. Миңа, когда күңелсез бигрәк, мин җырлыйм. Осел увидел соловья и говорит ему: «Послушай-ка, дружище, ты, сказывают, петь великий мастерище». Мине Венера Шайдуллина классына билгеләделәр. Менә инде 4-нче ел ул мине җырларга һәм нәфис сүзгә өйрәтә. Тимур безгә килгәне менә 4 ел элек. Без 4 ел аның белән иҗат итәбез бергә. Баштарак килгәндә безгә андый балалар килмәгән иде. Мин әлбәттә үзем дә курыктым. Ләкин безнең директор Риза Нурхәмәтовна ничектер миңа ышанды. Әйтте, син булдырасың. Бу баланы алабыз. Монда укый башлаганнан бирле кайда гына чыгыш ясарга туры килмәде. Кубок медальләрем күп, санаганым гына юк. Алар әнисе белән, менә беләсезме, мин аларга карыйм да сукланам. Настолько алар менә көчле, бердән. Я сама стала более тонкой с ними. Больше чувствовать. Даже плакать. Я в жизни вообще не плаксивый человек. И когда Тимур жырлаганда, дейме, жырлаганда, сөйләгәндә, даже любой артистны караганда, если ул дөрес булса, эти чувства доходят, у нас же мурашки, а это уже не придумать. И вот когда Тимур доходит, жирина җиткерә, у меня мурашки или слезы. Вот эффект сразу такой, и у многих зрителей такой. Репертуарымда татар, рус җырлары гына түгел, инглизчә, гарәпчә дә бар. Әмма татарчалары күңелемә аеруча якын. Мин кем булып туар идем икән? Тумаган да булсам, кеше булып. Бәлки бер кыш, шул кыш кунар тирәк. Язга ташкын, буран, я болыт. Бу шигырь белән татар сүзендә катнаштым. Беренче урын бирделәр. Бик шатландым. Әмма сөенечнең зурысы алда булган икән. Тимура награждают на сцене, я стою за кулисом. Ко мне подходит женщина и говорит: Светлана, Марат Готович решил подарить Тимуру коляску с электроприводом. Сама стою, слезы текут, здесь артисты рядом сидят. Да что, говорит, Светлана, ты же, говорит, мечтала об этом. Ну, действительно мечтала. Мөхтәрәм җәмәгать, әле башта менә бер үземә кушылган вазифаны үтим әле. Безнең һәр барчабызны сокландырып, Тимур Фазлыев дигән 14 яшьлек егетебез чыгыш ясады бит. Менә безнең бүгенге бәйрәм кунакларының берсе игелекле иганәчебез исемен әйтмәскә кушты. Бу Тимур дигән егетебезгә үзе йөри торган электр коляскасы бүләге тигәлдән шундый тәкъдим кертте. Һәм ул без ул бик теләп бу тәкъдимне кабул иттек һәм бу җегеткә якын арада аның үзенә ошый торган иң яхшы шундый бер үзе йөри торган андый тәгәрмәчләй бер барып җитәр йөне. Исән сау була күрсен, менә ничек бит әле бит аңа тормыш белән көрәшергә кирәк. Аның өстенә шигърият белән, иҗат белән ничек шөгыльләнә. Менә кем ул? Менә нинди көчле ул безнең татар халкы. Бик зур рәхмәт. Тимур, менә котлыйбыз сине. Менә ул бүләк. Хәзер минем өчен киртәләр юк диярлек. В пятиэтажках лифтов нет. Он уже весит 40 килограмм, коляска весит 30 килограмм. Это все затащить на второй этаж физически иногда очень тяжело. А теперь коляска поднимается сама. Беләсезме, мин нәрсә турында хыялланам? Үзен генә кибеткә барып,
Әниемә азык-төлек җыеп кайтасым килә. Шатланыр иде ул. Рәхмәт, балам дияр иде. Ул бит минем һәр уңышыма, һәр җиңүемә миннән дә ныграк сөенә. Едем куда-нибудь, звонит тетя. Тетя Альбин, тебе что-нибудь надо? Мы пошли за мороженым. Ой, нам купи мороженое. Покупаем мороженое, везет на коляске в соседний дом. Они спускаются, получают мороженое. Но это же вот, это он сам помог другим людям. Тимур ул кояш. Ул балкып торучан, шундай энергиялы эме. Ул менә килеп күрүгә, бүтән дөнья үзгәреп китә. Аның шундай сыйфаты бар. Ул бүтән дөньяга яхшылык таратасы килә аның. Менә бүтән кешенең кайфын күтәрәсе килә аның. Тагын мин мәктәптәге дәресләрне яратам. Көндәлегемдә 4-ле, 5-леләр генә. Ә бит кайчандыр минем күрмәвемне, йөрмәвемне сәбәп итеп укырга да алырга телмәгәннәр. Бармакларым сизмәгәнлектән браль ысулы минем өчен түгел. Әмма тырышам. Каждому уроку он готов на 100%, даже более того, поскольку он еще у нас такая творческая личность, к многим урокам он готовится не только по основному материалу, который мы с ним изучаем на уроке, но добавляет еще от себя творческую нотку. Например, когда мы говорили о гимне, о флаге, мы с ним гимн исполняли, то есть немножко необычно, да? Потому что детки иногда не идут на контакт, да, то есть здесь ребенок вот полностью пошел на контакт и даже старается сверх нормы подготовить что-то. Мин телевизор карарга яратам һәм карыйм ТНВ, Шаян ТВ. Миңа татарчаны, ул миңа булышаны. Иренергә дә миңа ул бик ошый. Ничек алай килеп чыкты? Бу Ирек Хафизов. Аңладым. Аюның ішіндегі балықның күләме зурайды, әгімдесі күресін жеткішірейді. Хафизова. Жына Ирека. Сиңа салқын тиді бұғай, сиңа ял һәм жылы керек. Исемс. Бермешне. Молодец. Қонаққа келдің міне бізге? Ие. Минем бер сұрауым бар. Нишек Снивил рольләре ойнарға буламы, ауырма? Менә әйтеп киттем бит. Оларның ничек дип әйтергә инде? Тавышны үзгәртте. Бөтенесе алар, бөтенесе ауыр шикелле, Тимур. Аннары эшли башлагачтын, әкренләп җае табыла. Без инде шул образларга кирип китәбез дә, аннары шул образлар булып яшәйбез. Хәлләр ничек, Тимур? Әйбәт кенәме? Ярар, яхшы. Безне онытмыйча тагын киләме? Ярар. Мин Пип һәм Альба карыйм. Хоппер. Хоппер Менде инде ул минем шулай торып сөйләшә бит алаймы? Әйе. Шкипер бабаңны яратасыңмы соң? Әйе. Шкипер бабай. Әй, диңгеше. Әй, диңгеше. Вот это вот. Эй, диңгеше. Бүгін Тимур килгән кунакка әйдәгез бергәләп җырлыйк. Аның бит шигырьләр шунда бит аны матур гына барадыр иде, ахыры әллә ничек кенә бетереп куядыр. Әйе. Гәтели бөтен бала, ин акыллы булырга, җитезрәк һәм көчлерәк, дуслар табырга тизрәк. Кайдасын, кайда була, җавап кайда качып тора, барабыз тиздән шунда, ул мәктәбем минем, ул мәктәбем синең. Миңа шушы очрашулар бик шады. Гөлшишә һәм Ирек Хафизовлар шундый матур уйныйлар. Алар даже күрсәттеләр, ничек алар уйныйлар шундый. Шундый миңа бик шады, шундый очрашу. Мультикта озвучивать иткәндә миңа бик ошаган. Дәресләрдән бушаган арада бассейнга йөргә дә, дин сабаклары алырга да өлгерәм. Укытучым Мударис хәзрәт Гыйлманов. Сәлам алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ничек хәлләр, Тимур? Бирәр бишен как безнең коронный. Хәлләр, тәртип? Тәртип. Машалла, алхамдулилlah. Дәрескә әзер? Әзер. Молодец. Нинең әзерләдеңме? Әзер. Әзерләдем мин. Молодец. Так. Түбәтәйне киярбез, коронный.
Әйе. Көрпе төшереп җибәрмибез яна. Ярар. Так, бисмилlah. Әгуз билләһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дәресләренә керешкәнче, безнең синең белән бик яхшы бер рубрика бар. Әйе. Гадәттә эшли торган. Соңгы рубрика ничек атала? Сөйлисем килгән иде дип атала, шулай бит? Әйе, сөйлисем килә атала. Әйе, сөйлисем килә атала. Но соңгы очрашудан бу очрашуга кадәр нинди яңалыкларың бармы, кәефләр? Менә мин кичә икенче дәресне әзерләдем. Безнең аның белән без генә белгән серләребез дә бар. Ул миңа дус та, психолог та. Тимур минем врач. Ничек врач? Тимур янында мин аның янына дәрескә киләм дә ул мине дәвалый. Ул миңа кай вакытта әйтә: "Борчылмагыз, кайгырмагыз." Ул төшенкелеккә бирелми. Ул утырмый менә шулай дип: "Ой, ни эшлим инде хәзер?" дим инде. Ул менә теге бер балкыртына 1 килограмм бал җыер өчен 300 мең километр юл үтәргә кирәк һәм 12 миллион чәчәккә кунарга кирәк дип укыган идем бер китапта, бер чыганакта. Менә Тимур шул балкырты кебек ул. Дин сабаклары миңа ул ниндидер көч исти. Ислам дине белән кызыксынуыма әбием сәбәпче. Ул безнең арабызда түгел инде. Әмма мин һәр вакыт аның ярдәмен тоям. Үзем дә дәваны өчен гел догада. Элхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Ияка нa'буду ва ияка настагин. Ихдинас сиратал мустaqim. Сиратал лазина ан'амта алейхим. Гайрил магдуби алейхим валад-даллин. Elhamdülillah, maşallah. Kur'an'ın birничә сүрәсен яттан беләм. Истә кылсын өчен Хәзрәт белән һәр аятны кат-кат кабатлыйбыз. Ул миңа һәр вакытта хәтта үземнең балалардан да чыгып күзәтәм Тимурның тырышлыгы. Менә бу гарәп бит инде без Коръан ятлыйбыз. Коръан ятлаганда Коръанның бит инде тәҗвид кагыйдәләре бар. Һәм аның гарәп телендә менә шушы Коръанның гарәп хәрефләренең әйтү үзенчәлеге бар. Анда бугаз хәрефләре башка дип әйтәбез. Менә ул аларга ничек әйтәсең, менә шулай чыгар дип, сакауны сакау, катыны каты, йомшакны йомшак дип, өстәнрәк ал, астанрак ал дип инде махраҗ дип әйтәбез хәрефләрнең ясалу урыны тамакта. Менә димәк монда миңа послабление бирмим, чөнки Коръанның мәгънәсе үзгәрә бит инде, аннары безнең хакыбыз юк. Ул ничек әйткән, шулай ятлый, ничек ятлый, шулай укый. То есть ул бик тырыш, ул бик менә ул яктан булдыра торган үҗәт малай, әлхәмдүлиллах. Ходай Тәгалә иң авыр сынауларны үзенең иң яраткан кешеләренә җибәрә. Димәк, ул мине ярата. Мин беләм, мин ышанам, мин өметләнәм. Мин йөрәшәкмен.